Hayırlı kеш, size oңqар шығарылышын қарайсы, студияда Лина Хисматуллина, бүгінгі күннің төп темалары. Термин бар жоғылық қаралмаған, әмі штраф салырға мүмкін. Экстремаль машина ертушілеріне инспекторлар білен бірге Гүзел Шихапова ашықлады. Yol transport hareketinin neticesinde 53 jiyavlini hastaneге жаталар. Мектептен қойтқанда машинасына әлегелер, 3 оқушы хастаханада. Ғымыр күзіне жетсе де, көңілінде әр шық яз. Еңілген шәһәрдәшібіз 105 яшын тұтырды. Бүгін ішкі ішлер идарасы қызметкерлері күні хынари бейремлерінде ЮХИДИ инспекторлары бірінші тапқыр яңа рейд ұйыштырды. Олар экстремаль машина ертушілер білен күрешке әзірләне. Бұл термин жей күні кіртілді һәм экстремаль йөрү закон бойынша тыйылды. Дөрес документта жауаплылық қаралмаған, штрафлар сумасы да билгеләнмәгән. Әгәр дә икенче полосага күчкәндә ут кабызмасаң һәм башка вак хаталар ясасаң, син экстремаль йөртүче буласың. Мондыйларны шәһәр юлында ничек ачыкладылар? Хәбәрчебез сюжетында. Вот это маневрирует, вот это маневрирует. Әлеге машина ертушіні туктатыр үшін артынан ұзақ барырға туры келді. Ек машинасы рулі артында отырушы утларын қабызмыша түрлі полосаларға көше, істеуіне башқа қағиделеріне де бұза. Там запрещено крайне левую. Перестраивайте правую, левую, среднюю полосу. И очень опасно ездить. Вы знаете об этом? Хәзір аңа һәр хата үшін урташа 1000 ярым сум түләргә туры киләчәк. Шофер үз гаебен танымый, әмма моның өчен камера язмасы бар. ЮХИДИ хезмәткәрләре махсус билгеләр булмаган машинада аның артыннан хәрәкәт итте. Поспешил, я там просто машины едут, они 60-70 километров. Әмнә чит ил машинасында җилдерүче үз гаебен таныды. Монда экстремаллар үземә дә комачаулый ди Ират. Экстремально это мешает, разговоров нет. Вы соглашаетесь, да? Ну, конечно. Уходил он вправо, я объехал слева тут, чтобы это, не зацепить его. Так-то вроде не превышал. Ну, согласен, надо пресекать, спасибо за работу. Утыңны кабызмыйча сулга, уңга күчәсең, көтмәгәндә тормозга басасың, яки алдагы машина артыннан ук хәрәкәт итәсең, димәк кагыйдә бозасың. Әлеге юлда шахмат уйнау өчен штраф каралмаган, монда йөрүне тыючы закон гамәлгә керде инде. Депутатлар штраф күләмен билгели алмый, шәһәрдәшләр кагыйдә бозучыларны һичшиксез җәзага тартырга кирәк ди. Ну, скоростны киметәсең инде, башкаларга чтоб мешать итмәскә. Куркытамы? Куркытмый, минем стаж күп 30 ел стаж минем. Аларга өйрәнеп биттем инде мин үзем. Аларга күп штраф кирәк дип уйлыйсыз? Ну, беренче чиратта, беренче случайда 1000 җитеп тора инде. Матерюсь. Больше что я делаю? Ну, мешают они, мешают. Ну, сбрасываю скорость. Ругаюсь по-своему. В рублях я бы в деньгах тут не накажешь. Я думаю, надо сделать, ну, мое мнение такое. Там, например, 3 раза попал за такую езду. Пожизненно лишили прав. Что сделаешь, кроме как поругаться про себя? Что с ним сделаешь? Не догонять же его, этого человека. А так я вообще, в принципе, за правильную езду по правилам. Штрафовать и самым жестоким образом наказывать. Штрафлар күләмен яңа елга кадәр билгеләргә тиешләр. Инде 2017 елда ашыгучылар һәм шахмат уйнарга яратучылар кагыйдә бозган өчен җавап тотачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мектептен қойтқанда машинасына әлегелер. Автомобиль бір юлы 3 баланы бердіре. Шәршәмбі күнні күндізгі 3-те 3 бала юл аша шыға тұрған бұла. 11 яшьлек малай һәм 16 яшьлек 2 қыз светофорның яшел уты янғанда хәрәкәт еткен. Жеулерні бердірген үшін машина ертушіге административ штраф салырға яки машина ерту таныклығынан ук мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Әгәр жеулер ауыр жарақатлар алсам, рәшәткә артына да уртытыр. Бәхеткә балалар җиңел җәрәхәтләр белән генә котылды. Хәзер машина ертүченең ни дәрәҗәдә гаепле икәнен тикшерү ачыклаячак. Беляева белән Московский проспектлары киселешендә Лада автомобиле белән идарә итүче Ират җәяүләр юлына чыгып баручы 3 кешене бердерә. Юл транспорт хәрәкәтенең нәтиҗәсендә әлеге 3 җәяүлене хастаханәгә озаталар. Буздан бары тик аяклары гына чыгып тора иде. 70 яшьлек шәһәрдәшебезне коткаручылар Тукай районы сулыгында тапты. Исегезгә төшерәбез, бер көнлек ул балыкка китә, соңгы тапкыр көндезге 2ләр тирәсендә туганнары белән элемтәгә керә. Бүген коткаручылар башта аның әйберләрен таба, аннары гәүдәсен күреп ала. Иратны судан чыгарыр өчен хәтта бузны ярырга туры килә. Хәзер безнең катламы нибары 5-6 см. Коткаручылар бузга чыкмаска киңәш итә. Исегезгә төшерәбез, бер ай эчендә Чаллы тирәсендә урнашкан сулыкларның бу инде 5-нче корбаны. Бүген шәһәрдә тагын бер сәүдә үзәге ачылды. Ул торак комплекста урнашкан. Мондый проект Сирия Көнчыгыш республикада бердән-бер.
Уважаемые жители и гости нашего города, объявляю торговый центр открыт. Bugün Sunrise City Sevde hem küngül aşı üzeri öz ишекләрен açtı. Şəhərdaşlar hem qonaqlar kiyim salım, ayak kiyimləri, kosmetika, kün-күреш техникасын hem başka tovarlar satıp alırga mümkün. Bir de Россия hem çet il brendləri təqdim edilir. Нам очень все нравится, мы рады, что в нашем городе появился такой центр, что теперь не надо ездить в Казань. Для нашего города высокий уровень. Я думаю, что жители нашего города получат массу удовольствия и всей семьей отлично проведут свои выходные дни здесь. Замечательные бренды, очень комфортно, очень красиво, все располагает к приобретениям. Sunrise City şəhər üzərində урнашкан береге килүчеләр өчен барлык шартлар тудырылган, машина кую урыннары да җитәрлек. Уникальность это просто торговый центр, но уникальность этого объекта заключается в том, что это маленький городок в нашем городе. В этом центре созданы очень комфортные условия для ведения бизнеса. Большое спасибо инвесторам, застройщикам. Ноябрь айында кыш җитте. Демәк, әкренләп җиңел курткаларны кышкы пәлтә һәм тунарга алмаштырырга вакыт. Югары сыйфатлы өс киемен нинди булырга тиеш, аны кайдан сатып алырга? Алдагы сюжетыбызда. Жылы, матур һәм сыйфатлы өстәвенә бәясе дә кулай. Зима кибетендә өс киемнәрнең бәяләре төште. Мутын һәм шәшке туннарның курткаларның нинди генә юк. Иратлар өчен сайлап алу мөмкинлеге зур. Барлык кайры туннарның бәясе 27,900 сумнан кыйммәт түгел. Мутын туннарга 35% ташлама. Бер кием алучыга икенчесе бүләккә. Муж подарил мне на день рождения эту шубку, а куртку мне дали в подарок. Очень довольна и счастлива. Мин бу магазинга гел кирип йөрим. Менә берничә тапкыр кирдем, карадым. Шубалар бик күп выбор. Менә монда тукталдым, бик ошады. Аларга җыенам. Зима кибетенә гаилә белән килергә мөмкин. Жылы мех һәм кайры туннар һәр хатын кызның да күңеленә хуш киләчәк. Иратлар да битараф кала алмаячак. Балалар өчен сыйфатлы өс киемнәре сайлап була. Сатучылар һәр вакыт ярдәмгә әзер. Кибеттә 36дан алып 70-гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. 20 ноябрьгә кадәр зур ташламалар каралган. Матур өс киемнәрен арзан бәядән сатып алырга ашыгыгыз. Зима кибете Палитра сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Ул ныкларының балаларына күзлексез әкиятләр укый, шәһәр яңалыклары белән танышып тора, күңел радиосын яратып тыңлый. Шәһәрдәшебез Павел Фокинга 105 яшь тулды. 2 тапкыр сугышта катнашкан, тормыш иптәше белән 4 кыз тәрбияләгән. Озак яшәү серләрен безнең иҗат төркеме белешеп кайтты. Павел Фокин 1911 елда туа, хәзер кызының гаиләсе белән Элеватор тауында яши. Burada авылындагы мәктәпне тәмамлагач, ул биредә янгын сүндерүче булып эшли. 39 елда Фин сугышына китә. Исән имин кайттым дип озак сөенергә өлгерми, Бөек Ватан сугышына чакыралар. Вот он оттуда освободился, приехал сюда в деревню, женился на бабушке. И вот вроде начали только нормально жить, и на финскую его забрали. Вот на финский он, ну там, видимо, нормально долго не был, только пришел вот в этот, не успел немного с семьей пожить, его вот сразу же как раз 22 июня с бабушкой пошли на базар, там как раз выходной, солнечная погода, говорит, мы с бабушкой пошли, а здесь война. Сугыш башланып 2 ай узгач, Павел Фокин дошман әсирлегенә эләгә. 1943 елда Украина фронтында разведчик була. Күп санлы күкрәк билгеләре бар. Сугыш тәмамлангач, Алтай трактор заводында эшли. Бары тик 1947 елда гына гаиләсе янына әйләнеп кайта. Пенсиягә кадәр текстиль фабрикасында монтажчы, эритеп ябыштыручы булып эшли. Мы вот родились, он нас вот вырастил, мы 4 дочки были. Вот, и дом у нас вообще был хороший, я никогда не скажу, никогда дома не слышу ни скандалов, ничего. Фокиннар гаиләсендә озак яшәүчеләр күп, ветеранның иптәше дә, әнисе дә 90 яшьләрен тутыргач кына якты дөнья белән хушлашкан. Хәзер Павел Петровичның 6 оныгы, 6 оныкчыгы һәм 2 оныгының баласы бар. Якыннары игътибардан аермый. Юбилар үзе дә якты йөзле, җыр сүзле, күңел радиосын яратып тыңлый, үзе дә кушылып җырлый. Сайра сандугаш, карлар киттем язбугаш. Гүзәл Шихапова, Екатерина Ботинкова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.